Туган телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне өйрәнүдә даны еракларга танылган Тубылның 15нче мәктәбе Төмән өлкәсенең этно-мәдәни компонентлы мәктәпләр арасында иң уңышлы уку йортларының берсе дисәк, ялгыш булмас. Бер гасыр буенча үз йөзен югалтмыйча эшләп килгән уку йорты милли мәктәп буларак барлыкка килгән. Җәйге яллар вакытында да гөрләп торучы мәктәптә ул урнашкан татар бистәсендә Ләйсәнә Садретдинова булып кайтты. Төмән өлкәсенең иң бай тарихлы шәһәре Тубыл каласында. Тубыл шәһәренең һәрбер кунагы әлеге биеклеккә менәдер. Чөнки нәкъ менә шушыннан бөек шәһәрне күзәтеп була. Инде менә монда элек-электән татар бистәсе булган. Без хәзер Тубыл шәһәренең татар бистәсендә басып торабыз. Шул татар бистәдә 4 тарихи һәйкәл сакланып калынган. Менә сез күргәнегезчә мәчет, татар мәчете, татар электә булган татар мәктәп, хәзер инде общеобразовательный мәктәп, татар электә татар китапханасы эшләп торган шунда һәм татар садиге, балалар бакчасы. Бу көнне без мәктәптә тукталырга булдык. Җәйге яллар вакытында диярсез. Ә монда һәр вакыт эш кайнап тора икән. Без Төмән өлкәсе Тубыл шәһәренең 15нче этно-мәдәни компонентлы мәктәбендә. Әлеге мәктәпкә 100 ел. Беләсезме, иң мөһиме менә бу мәктәптәге кебек шундый тарихка илаһи кагылган мәктәпне күргәнем юк минем. Менә бу стендларда шушы мәктәптә эшләгән, хезмәт иткән бөтен укытучының да, укытучы хакында да мәгълүматлар эленгән. Мәктәпнең аеруча үсеш чоры дип 1951-61 елларны атыйлар монда. Нәкъ менә шул вакытта 15нче мәктәпкә Татарстаннан юлама буенча укытучылар килә һәм балаларга югары дәрәҗәдә белем, тәрбия бирә. Мәктәп урта белем бирү дәрәҗәсен алгач, бирегә өлкәнең күпчелек татар авылларыннан укучылар килә. 1917 елгача революция кадәр татар халкының мәктәбе специаль мәктәпләр булмаган. Шуның өчен мәчетләр һәм мәдрәсәләр бик зур роль уйнаганнар. Шул исәптән менә Тубыл шәһәрендә дә мәчет булган. Шул мәчет безнең аскы өлешендә шәһәрнең. Менә бу уникаль фотография шул турында сөйле. 1912 елда шул нәрсәдә мәчеттә мәдрәсә эшләгән икән. Кызлар отдельно укыганнар, малайлар отдельно укыганнар. Менә инде 1920 елда беренче мәктәптә монда рус гимназия булган. Шул гимназиядә татар класслар эшләп торган икән. Шул мәгълүматлар безнең Себер татарларының мәгарифе турындагы 3нче томга кергән. Научно-исследовательский эшләребез тик нитми, шул китапка да кергән. Равиля Сибгат кызы Кутумова бик үзенчәлекле илаһи кеше. Шушы җирлек татарларының тарихын бер туктамыйча өйрәнүче, танытучы, бу ханым халкы өчен гаҗәеп күп эш башкаручы шәхес дисәк, бер дә ялгыш булмас. Аның музей өчен туплаган материаллары һәр кемгә мәгълүм. Безгә Тубыл шәһәренең татар бистәсе буйлап узган сәяхәтебездә дә ул һәр вакыт алыштыргысыз әңгәмәдәш. Һәр урам, тыкрык йорт тарихын Равиля ханымнан да күбрәк белүче юктыр. Инде бу фотография турында сөйләп китәшем килә. Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗи мәчетне электә бит бу мәчет агачтан ясалган булган. Ул мәчетне бик бай меценат булган. Икенче гильдиядәге сәүдәгәр үз акчасына һәм Тубыл губерниясының татар халкыннан җыеп алган акчаларга шул нәрсәдән кирпичтән ясалган мәчет төзегән. Менә хәзерге мәчет аның кулыннан килгән. Кабатында утыралар 2 бай сәүдәгәр кияүләре менә бу Чимбаев нәрсә знаменитый Чимбаев һәм Айтикин Тара шәһәрендә яшәгән ул. 4нче классны бетергән менә бу таныклык, менә бу укучының булган. Мин аны инде аның кызы тере чакта алып калганмын. Хәзер кызы да инде юк. Киткәннәр бу дөньядан. Менә шундый кызыклы материаллар күп, конечно, инде барысын сөйләп бетерергә нәрсә вакыт юк. Иң мөһиме Равиля ханымның дәвамчылары бар. Семен Себер татарлары турында бик тырышып сөйли. Ул үземә кызык тема, киләчәк һөнәрем дә бәлки тарих белән бәйле булыр ди. За этой стеклянной витриной представлены фотографии
тобольских татар конца 19-го, начала 20 века. Также здесь можно видеть... Төмән өлкәсе тарихында Тубыл шәһәренең 15-нче мәктәбе дәрәҗәле урынны яулый. Ул үзенең күренекле укучылары белән горурлана. Алар арасыннан данлыклы язучы Якуб Зәнкиев, Россия Федерациясының атказанган табибы Фәүрия Шәрипова, филология фәннәре кандидаты Равил Фафиев, диңгез авиациясы офицеры орденга лаек булган Әкрәм Сәитов һәм башкалар. Үткән ел декабрь айында без мәктәпнең 100 елын үткәрдек. 100 елныкы içində 4 стадия безнең мәктәпнең развитие по отношению булган. Как хөкүмәт безгә татар мәктәпләргә караган, татар телгә караган, и без периодизацияны шул китапта постырып чыгардык. 100 елына мәктәпнеке. Бүгенге көндә ничек яши мәктәп? Бүгенге көндә хәзер Бармы? Укытасызмы булса да? Бүгенге дирдә без работаем в рамках школы с этнокультурным компонентом, базисный учебный планда 2 сәгать татар тел, 2нче класстан башлап 11нче хәтле. А 1нче класста безнеке түгәрәк формада үтә. И шул татар телене хәзер есть возможность 3нче сәгатьне, если есть возможность, Санпин позволяет 3нче сәгатьне суббота көнне без еще үткәрәбез. Безгә дополнительное финансирование дается на то, чтобы мы вели свою именно татарскую культуру. Бездә эшли ансамбль сүзгә, вокальный ансамбль сүзгә югары урыннар ала международный конкурсларда. Әйе, мәктәптә бу эш яхшы куелган. Без ансамбльләрдә иҗат итүче балалар белән дә очраштык. 9нчы класста укыйм. Менә сөйләп китегез әле үзегезнең мәктәбегез турында. Безнең мәктәп яхшы. Безнең ансамбль сүзгә исме. Без җырлыйбыз, биебез. Үзегез беләсез, периферия байыта бит безнең центральный шәһәрләрне. Чөнки анда профессионализм шәһәрдә, йөрәк кайда? Йөрәк безнең авылларда. Чөнки авыл суын, күлләр суын, аккошлар күреп, агачлар арада йөреп, матурлыгын кем үз йөрәгенә ала? Авылда яшәгән кешеләр. Ә менә аларның әтиләре, әниләре авылдан килгәннәр. Вагай районыннан. Безнең Заболотье дип куялар, менә ишеткән булырсыз, ул яклардан, Тубыл районыннан. Алар үз матурлыгын балаларына биргәннәр. Ә безгә инде нәрсә кала? Матурлыгын өстегә чыгарырга, эшләргә һәм дөньяга без татарлар дип танытырга кала безнең. Ләйсәнә Сыдырдинова, татарлар, Тубыл шәһәре, Төмән өлкәсе.